Biz Яңа ел бәйрәмнәре үтү белән тотынган идек. Планлаштыру өлкәсендә дә шактый гына эшләр эшләнде. Безнең һәрбер оешмага инде бу үзенең территорияларын матурлык өлкәсендә, җыештыру өлкәсендә, шулай төзекләндерү өлкәсендә үзебезнең таләпләрне куярга туры килде. Һәм инде ул теге буяу җыештыру эше белән генә төгәлләнеп калмаска тиеш. Инде агач, башка төрле чәчәкләр утырту һәм инде башка төрле яңа бизәү алымнары кулланып территорияларны матурлау бурычы да куябыз. Шулай ук инде бу җыештыру эшләре безнең авыл җирлекләрендә алып барылырга тиеш. Һәм инде гадәттәгечә бу юл кырындагы полосаларны буяу, территорияларны чистарту, авыл юлларын, кырларын чистарту, инде гадәттәгечә бу эшләр алып барылыр. Шуның белән бер рәттән инде кояш нурлары да кыздыру сәбәпле икенче бер мәсьәлә барлыкка килә. Ул инде безнең янгын мәсьәләсе. Чүпләрне ягу белән, инде урманда инде учаклар ягу белән бәйле рәвештә пожарларның хасил булырга мөмкинлеге. Инде шушы мәсьәләгә безнең 103-нче санлы янгын сакчылыгы бүлеге җитәкчесе Илназ Илдус улы Шәрифянов тукталып китә. Хәерле көн, исәнмесез. Безнең елдагыча язгы ташу сулары агып беткәннән соң, яз җиткәннән соң особый противопожарный период җитә. Шушы особый противопожарный режим кертелә республикада. Гадәттәгечә ул 20 апрельләр примерно даталарының 15 апрельдән 25 апрельгә хәтле бу особый противопожарный режим керә. Һәм шушы режим вакыты эчендә барлык учаклар яндырулары тыела, барлык чүп яндырулар барысы да под запретом дип әйтергә кирәк. Чөнки именно шушы периодта пожарлар саны арта, бөтен җирдә дә коры үлән, кешеләр тәмәке тарталар яки бүтән неосторожностьтан үләннәр яна башлый һәм шушы үләннәр януыннан олы последствиялар булырга мөмкин. Бу инде төрле случайлар була, мәсәлән, узган елны Нижегородский областьта авылы белән янып беттеләр. Шушы кемнеңдер неосторожность өчен үлән янып китә авыл кырында, авыл эчендә урамы белән йортлар яна. Шуңа күрә мондый случайларда булдырмас өчен бу әлбәттә бик кирәк булган чара, особый противопожарный режим кертү һәм шушы режим вакытында барлык учак яндырулар, чүп яндырулар һәм төрле яндырулар булдыруы 100% случайда тыела. Аның өчен олы штрафлар карала. Гражданнарга 2000 сумнан башлап һәм юридик затларга 400 мең сумга кадәр. Шул ук вакытта тыела үлән яндырулар, коры үлән яндырулар. Чөнки яшел үлән чыкканча коры үлән яндыру мөмкинлеге тугачак. Һәм инде шушы үләнне барыбер аны яндырырга ярамый, чөнки яндыру очраклары булса, ул бик олы рискка китерергә мөмкин, төрле строениялар янарга мөмкин, шул вакытта урманнарга зыян итәргә мөмкин. Монда инде безнең районга килгәндә әйтергә кирәк, 2 авыл бар. Лесопожарный обстановка буенча подвержены угрозе лесного пожара и вблизи лесов. Урман кырында янәшә урнашкан 2 авыл. Бу Киров авылы һәм Югары Бугада авыллары. Бу авылларда авыл башлыклары лесхоз белән елдагыча үткәрәчәкләр опашка, минерализованный полосалар булдырачаклар. Урман периметры авыл буйлап урман иткән периметр буеннан һәм инде чистарту эшләре шулай карап барылачак. Барлык авыл башлыклары үз җирлекләрендә коры үләнне чистарту эшләрен башкарырга тиеш булачаклар һәм инде шәхси кешеләр шулай ук үз территориясендә, үз прилегающий территориясенә дип әйтик, коры үләнне шулай чистартырга тиеш булачаклар. Шушы чор җиткәнче, особый противопожарный режим кергәнче минем инде рекомендациям дип әйтерим, җыелган чүпләрне хәзер субботниклар үтәчәк, җыелган чүпләрне яндырып калсыннар иде. Әгәр дә ул
уже ауыл жерлік территориясында былай екен, то ауыл башчылары заявкалар жиберіп, бізге пожарный частьқа заявкалар жиберіп, яндыру эшләрен башкару мөмкинлеге бар. Шушы асу противопожарный режимы кіргенше, былай еткенде ул 20 апрельгә кадәр бу эшне башкарып бетерергә кирәк. Шәхси кешеләргә дә шулай бүтән ихаталарда бүтән пожарный безопасность требованияларын соблюдать итеп, яндыру эшләрен шулай шүпләрен аккуратно итеп яндырсалар була. Әмма пожарный безопасность требованиялары әлбәттә соблюдать итәргә тиеш. Бу инде 50 метр барлык строениялардан, җил булмаган погода һәм янәшәдә сүндерү кораллары. Бу инде су әлбәттә һәм инде огнетушительләр, ком, бүтән средства пожаротушения. Төп мәсьәләләр шушы.